Казанда Татарстан мөселманнары диния нәзарәте белән Казан Федераль университеты арасында хезмәттәшлек турында меморандум имзаланды. Документка Мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин һәм университет ректоры Илшат Гафуров кул куйды. Меморандум айрым юнәлешләр буенча уртак проектларны гамәлгә ашыруда хезмәттәшлекне күздә тота. Беренчеләрдән булып без Коръәнне бастырдык 1803 елда. Бу беренче Коръән басмасы нәкъ КФУда саклана. 2 томлык басма. Шул нисбәттән шундый гыйбарә бар. Гарапча гарәпләр әйтмешле, Коръән нузила фил Хиҗаз, Коръән ул Хиҗазда, ягъни Мәккә, Мәдинәдә ингән. Ва курия фил Миср, Мисрда, Египтта укылган. Ва кутиба фи Истанбул, Истанбулда язылган. Ва тубия фил Казан, Казанда исә бастырылган дип әйтәләр. Шуңа күрә революциягә кадәр, инкыйлабка кадәр 12 мең, кемдер 30 мең төрле китап басылды дип әйтә. Шуңа күрә бу китапларны өйрәнергә кирәк. Киләсе буыннарыбызга тапшырырга ул безнең бурычыбыз. Безнең үзебезнең наследие, үзебезнең история бик зур. Аны өйрәнергә кирәк. Университетта бик күп рукопислар бүген сакланган. Аларның состояниесе яхшы. Яңа уку йорты төзелде республикабызда. Ул безнең Булгар академиясе. Аларга доступ ачылачак бөтен бу материалларга. Материаллар күп. Менә без сөйләштек тә, приоритет дигән әйбердән, ул приоритет, конечно, духовное управлениедән чыгачак.